Исәнмесез, дуслар. Сезнең белән мин, Габдулла Кариф исемендәге Казан татар дәүләт яшь тамашачы театр артисты Булат Гатауллин. Мин хәзерге вакытта яраткан театрым каршында басып торам. Күпләр бу бинаны Победа кинотеатры буларак хәтерли, кайберәүләр аны офицерлар йорты буларак белә, ләкин бу инде күптәннән театр йорты, Кариф театры. Әйдәгез, эшкә узыйк, һәм мин сезне театр белән якыннанрак таныштырам. Киттек! Театрга кергәч үк безне китаплар каршы ала. Менә монда буккроссинг зонасы урнашкан. Тамашачылар үзләренә ошаган китапларны өйләренә алып кайтып китә алалар һәм шулай ук яраткан китаплары белән башкалар белән дә бүлешергә мөмкиннәр. Алга таба узыйк. Бу театрыбызның фойесі. Фойега кергәч үк безне артист, режиссер һәм татар профессионал театрына нигез салучы шәхес Габдулла Кариф сурәте һәм театрыбызга нигез салучы һәм театрыбызның Беренче директоры Фәрит абый Хәбибуллин фотосурәте каршы ала. Шуны да әйтергә кирәктер, бу бинабызның ачылышы 26 апрель көнне булды, ягъни Габдулла Тукайның туган көнендә. Миңа калса бу бик символик, чөнки алар икесе дә ике Габдулла, Тукай һәм Кариев татар сәнгатенә зур өлеш керткән ике бөек шәхес. Биредә безнең тагын бер кызыклы почмак бар. Менә монда театрыбызның мерчы белән футболкалар, худилар, шоперлар, кружкалар табарга мөмкин. Ә инде футболка белән шоперларда спектакльләрдән канатлы сүзләр язылган. Ә менә шушы электронный фортепиано артында һәрбер спектакль алдыннан тамашачыларны музыкант көтә. Һәм безнең фойебызда жанлы музыка яңгырый. Гомумән безнең фойе ул бик үзенчәлекле һәм аның үзенә генә хас бер атмосферасы, энергетикасы бар. Шуңа күрә дә ул игътибарны үзенә җәлеп итеп тора. Безнең театр ел сайын тамга режиссерлар лабораториясын үткәреп килә. Заманча театр ул инде гел эзләнүдә, ул яңа алымнар, яңа формалар эзли, яңа пространстволар белән эш итә. Нәкъ менә шушы фойеда лаборатория вакытында берничә эскиз иҗат ителде. Минем әтием Питер Пен сезгә дә кагылса, кисек баш әсәренә нигезләнеп. Ә инде Сәлам Актапи эскизы спектакль дәрәҗәсенә үсеп җитте һәм нәни тамашачыларыбызның иң яраткан спектакленә әйләнде. Ә хәзер мин сезне кече залга чакырам. Киттек! Киттек! Бу безнең театрыбызның кече залы, биредә безнең хореография дәресләре, репетициялар уза, һәм шулай ук менә шушы залда безнең театрыбызның иң матур спектакльләрнең берсе, спектакль терапия дип әйтсәм дә ялгыш булмас, Бәхетле көнем дигән спектакль дә бара. Ә хәзерге вакытта монда тапшырылган хатлар спектакленең репетициясе уза. Әйдәгез кирип карыйк. Сер итеп кенә әйтәм, бу минем иң яраткан спектакльләремнең берсе. Театр ул артист һәм режиссерлардан гына тормый. Спектакль чыгару ул күмәк эш. Бутафорлар, реквизиторлар, костюм тегүчеләр, костюмерлар, гримерлар, тавыш операторлары, ут куючы рәссамнар, алардан башка шулай ук театрны күз алдына да китерергә мөмкин түгел. Әйдәгез, алар янына да кирип чыгыйк. Бу тегү цехы. Хәзерге вакытта спектакль әзерлек бара. Әйдәгез кирип карыйк. Ә бу инде безнең грим салу бүлмәсе. Тагын бер серне ачып китәм. Нәкъ менә бу грим салу өстәлләре Орону спектаклендә декорация буларак та хезмәт итә. Ә бу инде, дуслар, бутафория цехы. Киттек. Театрыбызда тагын бер тылсымлы почмак бар. Үткәнебез һәм бүгенгебезне тоташтыра торган менә шундый коридор. Биредә төрле елда куелган спектакльләрнең афишалары урнашкан. Кадерле халкым, ханлыгыбызда яшәүче кадерле җәмәгать.
Минем тугры хезмәтчеләрем, яраткан дусларым. Дуслар, без хәзер сезнең белән Кариев театрының костюмерныйсында. Биредә соңгы елларда чыккан спектакльләрнең костюмнары эленеп тора. Минем башымда 34нче сезонның премьерасы булган Камыр Батыр спектаклендәге хан образының башлыгы. Ә менә бу инде минем иң яраткан рольләремнең берсе, һәм беренче рольләремнең берсе Куян Эдвард костюмы. Театрыбызда барлык спектакльләрдә синхрон тәрҗемә белән тәэмин ителә. Тәрҗемәче менә шушы бүлмәдә утыра, менә шушы экранга карый, шушы наушникларны кия һәм артистларны ишетә, күрә һәм синхрон рәвештә рус телле тамашачыларга тәрҗемә итеп бара. Ә тамашачылар инде шулай ук наушниклар аша тәрҗемәне ишетә ала. Шулай ук безнең театрда спектакльләр, кайбер спектакльләр тифлокомментирование ярдәмендә дә бара. Тифлокомментирование ул инде үзенчәлекле тамашачылар өчен кызганычка каршы бу дөньяны безнең кебек үк якты күрә алмаган кешеләр өчен бер мөмкинлек. Тифлокомментатор шулай ук экранга карый һәм сәхнәдә булган әйберләрне, геройлар ничек хәрәкәт итә, алар ничек киенгән, алар нишлиләр, менә шуларны тамашачыларга сөйләп бара, ә тамашачы инде аны үзенчә күзаллый ала. Шуны да әйтеп үтәргә кирәк, безнең театр бу өлкәдә беренче булды һәм Куян Эдвардның гаҗәеп сәяхәте спектакле Татарстанда беренче булып тифлокомментирование ярдәмендә тамашачыларга күрсәтелде. Дуслар, ә сезнең сәхнәне һәм тамаша залын өстән күргәнегез бармы? Ә менә тавыш операторлары һәм ут куючы рәссамнар өчен бу гадәти хәл. Әйдәгез сезгә дә күрсәтәм. Дуслар, минем сезне тагын бер бүлмә белән таныштырасым килә. Бу безнең театрыбызның горурлыгы дисәм дә ялгыш булмас, чөнки һәрбер театрда да тавыш яздыру студиясе юк. Биредә спектакль өчен җырлар, текстлар яздырыла, видео роликлар һәм аудио язмалар да шулай ук биредә яздырыла. Кадерле тамашачылар, Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры сезне 34нче сезонның иң шәп спектакльләренә чакырып кала. Без сезне Казан шәһәре Петербург урамы 55 Б йорты адресы буенча көтәбез. Театрда күрешкәнгә кадәр.